Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллаһи ва аля сахбиһи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Зикр буенча дәвам итәбез. Аллаһ Тәгаләне искә төшерү. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: Кем үзенең Раббысын искә төшерә, зикр итә, кем искә төшерми, мисал, шундый мисал ди, тере һәм мәет кебек ди. Кем Аллаһ Тәгаләне искә төшерә, ул тере. Кем Аллаһ Тәгаләне искә төшерми икән, ул мәет дип Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хәтта шулай дип әйткән бер хәдисендә. Аннары без Аллаһ Тәгаләне искә төшереп, зикерләр әйтеп, нинди нәтиҗәгә ирешә алабыз? Ахирәттә җәннәткә ирешә алабыз, иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны кичерә һәм җәннәткә ирешә алабыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәлә тәгъләму нәфсун ма ухфия ләкум мин куррати агъюн җәзаән бима кану ягъмәлун." Сәҗдә, Сәҗдә сүрәсе 17 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Беркем дә белми ди, безнең күзләребездән яшерелгән әйберне ди. Ягъни бу җәннәттә. Аллаһ Тәгалә аларга аның өчен үзенең әҗерләрен бирәчәк ди. Шушы гамәлләргә карата ди. Ягъни кемнең изгелекләре, кемнең изге гамәлләре күбрәк, Аллаһ Тәгалә җәннәтне зур дәрәҗә, биек җәннәтләрне бирәчәк иншаллаһ. То, что моның асылы җәннәтнең күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән, И күңеле дә аны представлять итми, анда нәрсә бар. Җәннәтнең асылы шулай. Коръәндә шулай дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Күз күрмәгән, колак ишетмәгән, и даже күңелебез анда нәрсә булганын белмибез. Безнең яшерелгән. Самое главное анда керергә кирәк. Самое главное анда керергә. Җомака юл ята, җиңел җиңел түгел. Беренче дөньяда сынаулар үтәргә кирәк, дөнья. Дөньяны нәрсә үтәргә кирәк? Биш вакыт намаз үтәргә кирәк. Ураза, Рамазан айда үтәргә кирәк. Зәкәт, хаҗ үтәргә кирәк бу дөньяда. Аннары дөньяда кешеләр белән мөгамәлә нинди? Кешеләр белән мөгамәлә. Кешеләр белән нинди мөгамәлә? Беренчесе, әлбәттә, әти-әни, аннары ир белән хатын, балалар, туганнар, күршеләр, Туганлык җепләрен нинди дәрәҗәдә саклый? Бу кешеләр белән э, мөгамәлә. Аннары бәла казалар монда керә. Бәла казаларга сабыр итү керә. Бу дөнья. Бу дөнья. Аннары безнең бар барзах дөньясы. Барзах. Барзах ул тәрҗемә ителә промежуток. Нәрсә белән? Бу дөнья ахирәт белән арасы. Бу кабер тормышы дип атала. Кабер тормышы. Кабер тормышы. Безнең дөньяда намаз уку бар, ураза тоту бар, сынаулар бар. Но кабердә анда уже аласын бу дөньяны что алдың, что заслужил, то и получил уже кабердә. Кабердә анда төрле нәрсәләр бар. Газаплар да бар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хәдисләрендә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу күрсәтелде кабердә газаплар. Нинди газаплар күрде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Анда нинди гөнаһлар өчен, мәсәлән, риба гөнаһы өчен кеше җәзалана, гаиб сүз йөртү, Аннары бәдрәфкә барып, бәдрәфкә су белән яисә башка әйбер белән сөртенмәү. Ул да монда керә газапка. Ул турында дәлилләр килә. Риба, сүз йөртү керә. Намаз укымау. Намаз укымау монда керә. Зур гөнаһлар керә инде. Монда керә зина. Һәм башка. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху рибачыны күргән, ничек азаплана. Риба ул процент белән акча эшләү. Процент инде теге банк, банк дип әйтәбез. Акчаны бирә, миллион мәсәлән, миллион 200 кайтара куша. Бу уже харам. Или, мәсәлән, йомырканы бирә 10-ны, 12-не кайтара куша. Бу да тоже ике йомырка уже процентка керә, уже рибага керә. Моңа нинди газапны күрде? Бер кеше йөзеп йөргән икән. Менә күлне күрде. Күлдә, күл эчендә су түгел, ә кан. И бер кеше кан эчендә йөзеп йөргән, авызы ачылган, ярда бер кеше булган, анда таш аткан авызына. Кабердә рибачы шулай итеп газаплана ди Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху Зиначы ничек газаплана? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Ике кешене күргән, ир белән хатын шәпшәрә, мич эчендә астан ут янып тора. Өскә чыгасылары килә, но чыгармыйлар инде. Шулай итеп ике кеше шулай итеп газаплана. Аннары сүз йөртүчене күргән, сүз йөртүчене ялгышмасам, бер кеше шушы сүз йөртүчене аркага еккан да, ыргак белән менә болай итеп иткән, икенче якны ярган инде. Авызын. Авызын болай итеп яргач, аннары икенче ягын ярган. Икенче як ярганда монысы кире кайткан инде. Да. Шулай итеп газаплана сүз йөртүче кабердә. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кабердә кергәч иң беренче аңар имтихан үткәрәләр. Имтихан. Сорау бирәләр, Раббың кем дип? Раббың кем? Динең нинди? Дине нинди? Өченчесе, пәйгамбәрең кем? Пәйгамбәрең кем дип. И кеше җавап бирә ала только в том случае, кайчан ул Аллаһка табынган булса. Бу ике фәрештә килеп Мункар белән Накир сораулар бирәләр. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху безгә әйтте, то, что ул Мункар белән Накир бик теге көчле экзаменаторлар инде. Менә экзаменга барабыз бит теге. Анда бер шундый грозный бер экзаменатор утырса, аннан бөтен кешегә ике куеп барса, бөтен кеше шуннан курка. Монда нәкъ шундый булачак дип килә. Кеше даже может растеряться, җавап бирә алмаска. И шуның өчен Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, үлгән кеше өчен дога кылыгыз ди. Нинди дога? Ныклык сорагыз ди. Ул хәзер монда сорала ди, кабердә ди. Аллаһ Тәгаләдән ныклык сорыйбыз. И ул только җавап бирә ала в том случае, кайчан шушы нәрсәне үтәгән була. Аллаһ Тәгаләне танып, динен үтәгән булып, намазлар, уразалар тотып, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сөннәтләрен үтәп, аның артыннан барган кеше генә аны җавап бирә ала. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән генә, иншалла. Шушы беренчесе сынауны үткәннән соң, имтиханны үткәннән соң, аңар ишек ачыла оҗмахтан. Җәннәттән ишек. Әле ул җәннәт түгел, җәннәттән ишек кенә ачыла. Менә монда һава җитмәгәндә тәрәзәне ачып җибәрәбез, бит ничек рәхәт булып китә. Кабердә кешегә дә нәкъ шулай җәннәттән ишек ачылгач, исләре керәчәк анда, тәмле исләре. Янында кабердә шундый ләззәттә, рәхәттә ятачак, кыямәт көне хәтле. И шушы кабердә тормыш аны бик тиз үтәчәк. Ура сизмичә дә кала дип килә. Но кем шушы өч сорауга җавап бирми, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кабыргалары бер-берсенә керер ди, аның кабер кысар ди, анда тамыктан ишек ачылыр ди, анда ут эчендә ятар ди, газапланып ди, кыямәт көне хәтле. Менә бу кабер тормышы шулай. Андары җәннәткә юл кыямәт көнендә. Кыямәт көне. Кыямәт көнендә иң зур эш имтиханнар көтә. Беренчесе гамәл дәфтәрен. Гамәл дәфтәре. Безнең ике якта ике фәрештә язалар. Уң якта изге гамәлне, сул якта гөнаһларны. И шушы гамәл дәфтәрен кеше вафат булгач ябалар. Кыямәт көндә безгә аны бирәләр. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, алдан бирелсә, ун яктан бирелсә ди, ул оҗмахта ди. Арттан яисә сул яктан бирелсә ди, ул тамукта ди. Менә э, күптән түгел гарәп Тәүфик, который Исмаилдә бар, шушы аятны аната, арттан бирелә дигән гамәл дәфтәре Коръән аятта килә. Нишләп арттан дип бездән сорый, без белмик. Ул әйтә, обычно ун яктан бирелә бит, инде сул яктан бирә. Ә монда Аллаһ әйтә, еще арттан да бирәбез ди. Теге гөнаһлы кешеләргә гамәл дәфтәре. Чөнки ни өчен? Чөнки ул сул кулны яшерә. Ул тели кул белән алырга бөтен кеше. Менә кулны сузачаклар анда гамәл дәфтәренә. Сул кулны яшерә. И фәрештәләр килеп сул кулга топ тапшыралар ди, аркадан ди. Менә шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә әйтә ди, аркадан бирәчәкләр ди. И менә бу гамәл дәфтәрен бирелгәч, бу дөньяда, мәсәлән, бала чагы, мәсәлән, 5-не алып кайта бит әле. Или диплом, красный диплом алып кайта бит әле өйгә, мәсәлән. И күрсәтеп сөенә-сөенә теге кайта, мәсәлән. Икене алса, наоборот, яшерә инде. Ә бишне алса, менә болай итеп сөенеп кайта. И монда да нәкъ шулай гамәл дәфтәрен биргәч, үзенең семьясы яна кайтыр, бик каты сөенечтән, шул хәтле бик каты сөенер, что аның хәтле каты сөенмәгән булыр до этого инде. Потому что Аллаһ Тәгалә аны иҗмах белән нәрсә сөендерәчәк. Сөендерә инде. Икенчесе үлчәү. Үлчәүне көткәндә дә кеше тоже бик каты дулкынланып торыр, переживать итеп торыр. Ун як баса оҗмахка, сул як баса тамакка ди. Өченчесе Сират күперен үтәсе була. Сират күпере. Кылычтан да үткәннәнрәк, э, чәчтән дә нечкәрәк дип килә. Ул җирдән җәннәткә куелган, аста тамук кала дип килә. Кемдер уртасыннан мәтәлер, кемдер яшен тизлеге белән үтәр. И шушы Сират күперен үткәч, Андары тагын Кантара күпере дип килә еще, бар. Кантара күпере. Ягъни кем Сират күпере үтә ала, менә шушы өч имтиханны, анда Кантара күпере еще булачак. Анда кешеләр бер-берсе белән бахилләшә шәк шәк дип әйтелә инде теге. То есть кем бу дөньяда кемне ничек рәнҗеттеме, кемгә что-то долженмы? Менә шунда взаиморасчет булачак монда. И шуннан соң гына оҗмах янына керәчәкбез. Теге ишеккә. И ишеккә беренче Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху керер. Ул шакыр, фәрештәләр сорау кем дип, ул әйтә Мухаммад Абдулла улы дип. Яндары ишек ачылыр, и ул кереп китәр, артыннан мусульманнар кереп китәрләр дип килә. Оҗмахка кергәч, кеше үзенең йортын тизрәк табыр, бу дөньяда га караганда, дип килә. Йортлар бик зур булачак, бакчалар булачак, анда эшлисе булмый, анда только ләззәт һәм рәхәтлек, и ул ләззәт, рәхәтлек постоянно артачак, дип килә инде. И безнең акыл моны аңлап бетерми, бу әйберне. Безне Аллаһ Тәгалә бар кылды оҗмах өчен. Бу дөньяга җибәрде сынар өчен инде. Чөнки Адәм галәйһиссәлам оҗмахта яшәде беренче. Хава белән безнең атабыз, анабыз оҗмахта булдылар инде. Алар оҗмахтан бу дөньяга төшерелделәр. И без дә бу дөньяда бу иң түбән дәрәҗәдәге дөнья бу хәзер. И безнең максатыбыз шушы биек дәрәҗәле оҗмахка эләгергә. Биек дәрәҗәле. Биек дәрәҗәле дигәндә бик каты тырышырга кирәк, чтобы шушы биек дәрәҗәле оҗмахка керергә инде. Изге гамәлләр белән.